Эфирда яшьләр инициативалары, билим һәм тәрбия турында махсус тапшыру. Бүген без алдынгылар хәрәкәте грантлары ярдәмендә тормышка ашырылган проектлар турында сөйләшербез. Соңгы елларда әлеге конкурс Татарстанда бик зур кызыксыну уятты. Санарга күз салсак, 2023 елда республикадан 20 проект җиңеп чыгып, 51 миллион сумнан артык грант тоткан булса, 2026 елда инде 190 гариза тапшырылган, шуларның 11 җиңү яулаган. Тапшыруыбызда шушы грант ярдәмендә тормышка ашырылган кызыклы проектлар хакында сөйләшербез. Бүген безнең студияда Татарстан Республикасы алдынгылар хәрәкәте төбәк билегенең өлкән белгече Ландыш Хәмит кызы Фазлуллина һәм грант проектын уңышлы гамәлгә ашыручылар Лаештагы 1-нче гимназияның директор урынбасары Гөлназ Мансур кызы Габдрәкыйпова. Ул безне монда көтеп тора студиябызда. Һәм Биектауның Сандугач балалар бакчасы мөдире Гөлнур Исмәгыйль кызы Зиннурова. Hayırlı günler. Sizin тапшыруыбызда көрүбүзгө бик шатбыз. Hayırlı günler. Ландыш, инде эң беренче сурауны сиңа бирәсе килә. Иң элек тыңлаучыларыбызны алдынгылар хәрәкәте грант конкурсы белән якыннанрак таныштырып китсәң иде. Елдан-ел проектлар саны арта. Менә бу нәрсә турында сөйләйм. Мин Фәния иң башта үзебезнең яраткан пилот проекты турында берничә генә сүз әйтеп китәргә телим. Республика рәисе Рустам Равилович Миңнеханов тарафыннан безнең Татарстаныбызда балалар бакчаларында пилот проекты тормышка ашырыла. Һәм беренче елда әлеге проектта безнең нибары 60 бакча гына катнашты. Икенче уку елында 2024-25 уку елында 160-ка әйләнде. Әмма балалар бакчалар саны инде менә бу уку елында, агымдагы уку елында аларның саны 500-гә җитте. Бакчаларга кирәкле материаллар тапшырылды, методик материаллар белән тәэмин ителә.